Сәлам, кадерле тамашачылар! Сезнең белән мин Миләүшә Резванова һәм онлайн Пәнҗе шәмбе сәхифәсе. Ә без башлыйбыз. Кара урманнарның ла уртасында картимәннәр кисте мәлләли. Кара урманнарның ла уртасында картимәннәр кисте мәлләли. Пар үрдәкләр йөзәдер әррәмәдә күлләрдә, җыен дуслар җыелышка чәчәк ата гөлләрдә. Пар үрдәкләр йөзәдер әррәмәдә күлләрдә, җыен дуслар җыелышка чәчәк ата гөлләрдә. Су буйларында ла йөргән чакта алтын тәнгә тапты мәлләли. Су буйларында ла йөргән чакта алтын тәнгә тапты мәлләли. Җидем җиләк, җиләктән кайтып киләм. Җир җиләге ничек тәмле, сезне дә шулай сөям. Җидем җиләк, җиләктән кайтып киләм. Җир җиләге ничек тәмле, сезне дә шулай сөям. Узган гомерләр меңләп уйларында тату булсак иде без бергә. Узган гомерләр меңләп уйларында тату булсак иде без бергә. Җидем җиләктән кайтып киләм. Без яшибез дус ишләрнең бер дигәннәре белән. Җидем җиләктән кайтып киләм. Без яшибез дус ишләрнең бер дигәннәре белән. Алтын тәнгә безгә зур мал түгел, бер күрешүләре әлләли. Алтын тәнгә безгә зур мал түгел, бер күрешүләре әлләли. Француз яулыклар киштәдә, бөкелә дүрткә бишкәдә. Сезнең белән күрешүләр кермәс инде төшкәдә. Француз яулыклар киштәдә, бөкелә дүрткә бишкәдә. Сезнең белән күрешүләр кермәс инде төшкәдә. Сезнең белән күрешүләр кермәс инде төшкәдә. Сезнең белән күрешүләр кермәс инде төшкәдә. Кара бөдрә чәчләреңне үрдерәсем килмидер. Кара бөдрә чәчләреңне үрдерәсем Белдерәсем килмидер. Эчем ялкын, тышым салкын. Белдерәсем килмидер. Безнең яннан козлар китә, түгәрәк күл кипкәнгә. Безнең яннан
yazılar kite tügere kul kipkenge كناسن مدوس قاي يا جغمرلر ود كان كناسن مدوس قاي يا جغمرلر ود كان Ökrün barşı bizning turdan uzg'anishi Ökrün barşı bizning turdan uzg'anishi qarab qolaymishi do'stqayim ikki ko'zim to'yg'anishi do'stqayim ikki ko'zim to'yg'anishi ikki ko'zim to'yg'anishi Şik tusa kinet canımda eğer Yekilse sina korkunç haber Min yürgen yaktan Yaraktan Aşığa kurme Haman yaratan Aşığa kurme Yalgıştan saklan Haman yaratan Haman yaratan Yıldızlı ayaz kugengine eğer Ağır bulutlar qoplab gitseler Qarşı isken jil qoplansa tınığa Naq bulsin gene Tiksin canımda bir şey görme Sağışqamıma canımda tiksin canımda
Sakla suyunu, toplama bürük Uluq hislerini, vaklama bürük Uzar ömürler, akan su kebek Ömür bergene suyu mengelek Uzar ömürler isken jil kebek suyu mengelek suyu mengelek suyu mengelek suyu mengelek Birsin күзләп, ұшқан жерін ізләп, құшлар қойта туған яғына. Бірsin күзләп, ұшқан жерін ізләп, құшлар қойта туған яғына. Ора яқын түгел, сені күтә көңіл, қойчы еркем, қойчы яныма. Ора яқын түгел, seni küte көңіл Қойчы еркем, қойчы яныма Тағын жетті язлар, мені сын кім назлар Мұң суланып күткен шағында Tağın жетті язлар, meni сын кім назлар Мұң суланып күткен шағымда Йөрәк нишек түзәр, ул бит өмет үзәр Син қайтмасаң еркем яныма Йөрәк нишек түзәр, ул бит өмет үзәр Син қайтмасаң еркем яныма Tağın қойта қозлар, көкте түгел азлар Жыл яқта олар құшларлар Tağın ките қозлар, көкте түгел азлар Жыл яқта олар құшларлар Көз яшіме манып, хатларымны алып Қойчы еркем, қойчы яныма Көз яшіме манып, хатларымны алып Қойчы еркем, қойчы яныма Қойчы еркем, қойчы яныма Қойчы еркем, қойчы яныма Olma birli, olma şeşegi türlü Boşqalarga күзде салмайм сені көргеннен берлі Olma ağaçları, soyruysan doğaçları Soyruy, soğandıra başladı Olma ağaçları, soyruysan doğaçları Soyruy, soğandıra başladı Olma bittul, tu gerek Şul tu gerek işlerinde yaşık dostlar bir gelip Olma ağaçları, soyruysan doğaçları Soyruy, soğandıra başladı Olma ağaçları, soyruysan doğaçları Soyruy, soğandıra başladı Olma ağaçım şeşek otta moynumun dişlerinde Olma ağaç şeşegi gibek benim dost işlerinde Olma ağaçları, soyruysan doğaçları Soyruy, soğandıra başladı Olma ağaçları, soyruy
sandıgaçlары. Soyri, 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 soğandıra başladı. Hey! Hop! Dostlarım, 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 dost işlerim. Siz dostlarım bulganda şat benim köngüllerim. Alma ağaçları, soyri sandıgaçları. Soyri, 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 sağandıra başladı. Alma ağaçları, soyri sandıgaçları. Soyri, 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 sağandıra başladı. Olma bulsa şunday bulsun, bersini bişke ullerlik. Dostum bulsa şunday bulsun, senin üçün ullerlik. Alma ağaçları, soyri sandıgaçları. Soyri, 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 sağandıra başladı. Alma ağaçları, soyri sandıgaçları. Soyri, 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 sağandıra başladı. Soyri, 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 sağandıra başladı. Soyri, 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 sağandıra başladı. Dostlar, әлегенә сезнең алда театрыбызның яшь артисты Илфат Гыйбадуллин һәм талантлы баянчысы Ильяс Шакиров чыгыш ясадылар. Сәлам, Илфат. Ничек синең хәлләрең? Аллага шөкер, Миләүшә. Әлегенә синең җырларыңны тыңлап беттек. Күп кеше әле белмәгәндер синең җырлавыңны. Безнең эфирда бүген Габдулла Кариев исемендәге яшь тамашачылар театрының тагын бер моңлы сандугачы, ул да булса Илфат Гыйбадуллин. Әлеге форматта син беренче тапкыр чыгыш ясадың, әйме? Әйе, мондый онлайн форматта мин беренче тапкыр чыгыш ясадым. Күбрәк мин тамашачы белән элемтәдә була идем, концертларда дип әйтик. Ләкин мондый форматта бу минем өчен ниндидер дулкынландыргыч та үзенчәлекле форма булды инде. Ойырма бар чыннан да. Тамашачы белән син аралашасың, сөйләшәсең, аларның энергетикасын тоясың, ә монда син инде ничектер барыбер бүтән форматта җырлыйсың. Тамашачыларга җырлау җиңелрәк. Әйе, минем өчен тамашачыларга җырлау җиңелрәк, күңелемә күбрәк якын дип әйтәсем килә. Син ничә яшеңнән җырлый башладың? Минем җырлый башлау вакытым дип әйтергә кирәк. Төгәл генә хәтерләмим, ләкин балачактан инде мәктәптә укыган вакытларда ук мин мәдәният йортында һәм инде мәктәптә төрле бәйрәмнәрдә чыгышлар ясый идем, җырлый идем. Аңлашылды, менә театрда синең җырлый торган рольләрең бармы? Театрда җырлый торган рольләрем кызганычка каршы юк. Әле булыр. Булыр дип өметләнеп, булыр дип өметләнәм. Миңа калса бу сәхифәдән соң Илфатны бөтенесе күрер һәм ул җырлардыр. Соңа миңа бөтен булган спектакльләрдә дә. Шәхсән миңа бик ошады синең җырлавың. Мин рәхәтләнеп тыңлап утырдым. Бик зур рәхмәт. Җырлый торган рольләр булмаса да, кайсы бер спектакльләрдә минем җырларым бар, Аллага шөкер. Менә син студент чагыңда җырлыйдыңмы? Сез бит студент чакта барыбер спектакльләр куела инде, әйме, диплом спектакльләр. Син шунда җырлыйдыңмы? Беренди җырлы анда, беренди бәлки күренгәнсеңдер син вокал белән. Студент вакытта күбрәк шул вокал дәресләрендә җырлыйдым. Вокал дәресләрендә. Анда бит татар халык җырлары да, хәзерге заман җырлары да җырлана. Син менә үзеңә, күңелеңә кайсы замана җырлары якынрак? Миңа үземә төрле җырлар дип әйтәсем килә. Нәкъ менә бер үк төрдә генә замана җырлары да, заманча җырларда, татар халык җырларында син рәхәтләнеп җырлыйсың инде. Татар халык җырларында бик яратып җырлыйм. Хәзерге заман җырларында бик яратып җырлыйм. Күңелле җырлар, моңсу җырлар дип әйтергә кирәк. Аңлашылды. Менә хәзердә синең репертуарыңда моңсу җырларда мин рәхәтләнеп моңланып утырдым. Күңелле җырларда ул алмагачларны ничек җырладым, мин биеп кенә йөрмәдем инде. Рәхмәт. Илфат, сиңа татар халкының бөек шәхесләреннән, бөек җырчыларыннан кем үрнәк булып тора? Әлбәттә, алар бар. Алар инде һичшиксез безнең
Димәк, алар синдә берничә. Берничәү, әйе, менә әйтеп китәсем килә, ул әлбәттә Илһам ага Шакиров, Тахир абый Якупов, Хайдар абый Бигичевлар. Аларның Бу бар классик җырчылар, әйме? әйе, әлбәттә. Аларның һәрбер нинди дә булса җырлары, яисә һәрбер җырчының нинди дә исә моңы дип әйтик инде менә мин Синең күңелеңә бик якын. күңелеңә якын, әлбәттә. Әле генә синең репертуарыңда Бишура спектакленнән җыр бар иде, әйме? Әйе. Син ул җырны кая ишетеп алдың? Кайдан ишетеп алдың син ул җырны? Син бик яратып җырладың. Миңа калса, иң яраткан җырыңдыр да бәлки, әйме? Ул җырны мин студент вакытта, әле шәкерт вакытында ук Әйе. Камал театры сәхнәсендә Әремисе спектаклендә Актер Раил Шамсуаров актер башкарган, Раил әйме? Шамсуаров башкаруында тыңлаган идем һәм ул минем күңелемә бик ятып калган иде шул вакыттан ук. Һәм шул вакыттан алып мин ул җырны институтта да, вокал дәресләрендә дә җырладым. Имтихан, вокал дәрес буенча имтиханда да җырладым. Ул минем чыннан да яраткан җырларымның берсе. Илфат, мин сиңа бер кызыклы гына уен әзерләдем. Ул да булса, кем бу, нәрсә бу дип атала бу уен. Мин синең күзләреңне йомдырам. Хәзер йом әле күзләреңне. Йомдым. Бик рәхәтләнеп уйныйм. Дөресен әйткәндә, мондый уеннарны уйнаган юк иде. Менә мин синең башыңа әле генә ниндидер исемнәр тактым, куйдым. Корона кидең әле генә син. Һәм син миңа шундый сораулар бирергә тиеш булачаксың. Мин ул сорауларга яки әйе, яки юк дип кенә җавап бирәчәкмен. Аңлашылды. Бу сораулар, менә синең хәтта менә бу башыңдагы шәхес тә музыка дөньясына бәйле. Бәлки ул бернинди инструмент булырга да мөмкин, бернинди шәхес булырга да мөмкин. Яхшы. Әйдә, Илфат, бир әле кызык сорауларың. Ул кешеме? Әйе, ул кеше. Ул кеше. Инде безнең тапшыруыбыз җырга, моңга бәйле булганга күрә, шушы шәхесебездә җырчы буладыр дип уйлыйм. Әйе, ул җырчы. Миңа калса, Илфат бер-ике сорауда мине уже кем икән аңлар. Минем уйлавымча, бу легендар җырчымы? Бу легендар җырчы, әйе. Легендар җырчы. Димәк, борынгы җырчы. Юкмы? Әйе. Ул озын буйлымы? Озын буйлы. Телевизордан караганда бик озын буйлы булып күренә ул. Телевизордан караганда озын буйлы булып күренә. Бу безнең легендар җырчыбыз Илһам ага Шакиров түгел микән? Әйе, шулай. Шулай микән? Илфат мине бер 5 сорауда инде җиңде дә. Чөнки Менә ул. нигәдер Илһам ага Шакировлар Илфат беренче биремне бик уңышлы үтте. Аңарга икенче биремне дә әзерләдем. Илфат әйдә. башлап карыйк. Кем бу? Нәрсә бу? Әйме? Кем бу? Бу кемме, нәрсәме? Юк, мин сиңа алай җавап бирә алмыйм. Яки әйе, яки юк дигән. Бу кешеме? Юк, бу кеше түгел. Димәк, бу ниндидер булса предмет. Предмет. Әйе. Бу предмет бәлки нинди дә булса безнең эстрадыбызга кагылышлы предмет бәлки. Юк, соравыңны шулай итеп бир. Әйе, юк. Бу предмет безнең җыр-моңга кагылышлымы дип әйтик. Безнең программада һәм бу әлеге синең башыңдагы нидер җырга, моңга кагылышлы нәрсәдер. Җырга, моңга кагылышлы. Бу нидер булса сәхнә атрибуты микән? Әйеме? Әйе дә, юк та. Әйе дә, юк та. Җырчылар бу предмет белән куллана. Кулланалар, әйе. Микрофон түгелме? Юк. Микрофон түгел. Димәк, ниндидер булса сәхнәдә, ниндидер булса берәр инструмент. Инструмент. Бу Тик бу инструмент сәхнәдә генә кулланыла. сәхнәдә генә кулланылмый. Төрле җирдә кулланырга мөмкин. Төрле җирдә кулланыла. Менә минем мәсәлән, мин яраткан музыкаль инструментым гармун.
Юк, бу гармон түгел. Аша теге. Бәлки бу курайдыр. Курай да түгел. Курай түгел. Ул зурмы, кичкенәме? Ничемисең ага? Әйеме, юкмы дигән сорауларга Ул гына җавап ул бирәм. зурмы? Ул Әйе, зур. зур. Димәк, Илфат, бигрәк сагыйлыйсың. ул зур булса, барабан? Юк, барабан түгел. Ул бәлки ул рояльдер? Якын. Юк. Фортепиано. Әйе, икенче биремне дә безнең Илфат үтәде. Илфат, бик зур рәхмәт ясыйм сиңа килгән өчен. Үзегезгә Безнең рәхмәт. тамашачыларыбызга ниндирәк теләкләр теләр идең? Хөрмәтле тамашачылар, тизрәк күрешергә насыйп булсын иде барыбызга да, театрларда, сәхнәләрдә. Дөньяларыбыз тынычланып, сезне барыгызны да күрәсе килә. Премьераларыбызда күрәсе килә, спектакльләребездә күрәсе килә. Сезне инде барыгызны да, Алла боерса, 3-4 сентябрьдә Фәнәвил Галиевның Корт спектакленә көтеп калабыз. Премьерага. Килегез, күрешергә насыйп булсын. Ә без сезнең белән хушлашабыз. Киләсе очрашуларга кадәр. Сау булыгыз.